Пенза өлкәсе Татар-Канади авылында гомер кичерүче милләттәшебез Байбулатова Нурания Яхья кызы бүген 58 яшьлек матур туган көнен каршылый. Шул уңайдан күркәм гомер бәйрәме белән безнең тапшыру аркылы котлап, аңа иң җылы теләкләрен, якыннары, тормыш иптәше Расима абый, кызлары Гөлнара, Динара, аныгы Камилә, кияве Усман ихластан җиткерәләр. Кулларымнан килсә, иң бәхетле кеше итәр идем сине, әнием. Тылсым көчләренә ия булсам, басар идем җаның әрнүен. Күпкә түзгән сабыр йөрәгеңә салмас идем кайгы борчылар. Яннарыңнан һич тә китмәс идем, чакырмаса барасы юллар. Бала күңеле түгел далаларда, күңел һаман синең яныңда. Барлык изгелегең өчен әнкәй, башым иям синең алдында. Шундый матур шигъри юллар белән башлаган алар үз язмасын. Менә инде гомеребезнең 38 елын без яраткан хатының белән бергә яшәп киләбез. Шушы вакыт эчендә акыллы, тәртипле балалар тәрбияләп үстереп, шөкер Аллага, әби-бабай булырга да өлгердек. Бүген җир шарындагы иң кадерле булган кешебез, әниебез, әбекәебезнең туган көне. Шушы бәйрәме белән аны котлап, җир шарының бар яхшы теләкләрен генә ирештерәбез. Туасы һәр таңы аяз, якты булсын. Кайгы хәсрәтләр артта калып, безнең белән бергә матур картлык кичерсен. Без аңа мең рәхмәтле булып, алдада яшәрбез. Безнең дә төрле чакларыбыз булгандыр, әниебез. Зинһар өчен безне кичерә күр. Син безне кешеләргә карата шәфкатьле, ягымлы булырга, һәр кемгә ярдәм кулын сузарга, әзер торырлык иттереп үстерергә тырыштың. Рәхмәт, әнием, барысы өчен дә. Зур рәхмәт. Биргән киңәшләрең тормыш иткәндә юлдаш булсалар иде. Озын гомерле булып, безнең уңышларыбызга сөенеп, озак яшәсәң иде, әнием. Тәбрик итәм, әни, бәйрәм белән. Сәламәтлек телим, алтыным. Бирер идем синең йөрәгеңә яңа яуган карның аклыгын. Балам кайта диеп һәр атнада пешерәсең, әни, тәм-тымны. Нур бөркелсен һәр шак безнең йорттан, сүндермичә яшә утыңны. Ничә генә яшьтә булсам да мин, тыеп яшим, әни, җылысын. Тик исән бул, әни, мең яшә дип, рәхмәтемнең әйтәм ылысын. Рәхмәт, әнкәй, тудырганың өчен. Аяз көннәр булсын җаныңда. Бисмилла дип син шатланып уян, гомереңнең һәрбер таңында. Ныклы иман һәр чак юлдаш булсын. Шатлык тыеп типсен йөрәгең, авырлыклар сине урап бетсен. Кабул булсын һәрбер теләгең. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур. Рәхмәтле без сиңа гомергә. Кадерле Нурания апа, бар якыннарыгызның матур теләкләрен күркәм җыр дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Исән сау йөрер дисең, уйымда да күңелдә дә яши бит синең исән. Туган көнең белән, әни, кадерлем бердән берәм. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Телим изге теләкләренә,
тузан, матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы